Ярмәкәй дип әйтим инде. Әйдә, покатаемся, что ли? Синең иреннәрең Питрәч пилмәннәре кебек. Шундый тәмле. Аллам, бу бит дөньядагы иң чибәр кеше. Әйтерсең лә фәрештәләр аны үзләре күктән җиргә төшеп ясаган диярсең. Я Ходам, бу идеал просто, идеал, идеал. Әйбәт, әйбәт, әйбәт. Сәлам, кызларым, матурларым. Әүф, нинди чибәр кыз, кара. Вау, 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 вау. Әйдә киттек Кукмарага. Анда минем бабай итек баса. Какой красоты. Әйдә миңа ызбага кайтабызмы? Мин сиңа чәчәк бирәм, чәй итертсәм. Чынлап. Расыйф! Әу! Авызыңда! Абый! А! Бар! Әзилә! Нәрсә? Кәбестә! Булат! 20 доллар. Вот мы татары, да, значит, мы очень национальный такой позитивный народ. Вот мы никогда не материмся. Вот, блядь, на алданырга әйтеп булмады, что ли? Вот я же говорю, мы постоянно на позитиве, никому не мешаем. Тегесе булса, булса тегесе, без булдырабыз. Вот, улым, значит, слушай, безнең килен сыер сава белергә тиеш, күршенең сыерын сава белергә тиеш, пешмәк белергә тиеш, пешерә, мантый пешерә белергә тиеш, сөтнең әчегәнме юкмы икәнен белергә тиеш, исеннән үк күреп тә сразу может белергә. Еще, әгәр дә көтүдән сыер кайтмаган икән, сыерның кайда икәнен белергә тиеш. Аннары әниләр төрле критерий куйган саен, дөньяда бер яхшы киленгә әзәя бара. Әйдәгез әле яхшы киленнәрне искә алыйк. Хо, братан, кызың бигрәк матур. Берәр атнага биреп тор әле. Әйтәм, бигрәк тәмле пицца. Моны кем уйлап чыгарган микән? Мин халык уйлап чыгаргандыр. Мин әйтәм, мин моны бераз гына үзгәртеп, мин дә пешерсәм, минеке дип әйтә алам микән? Опа, нинди кыз бала. Ну, мин аннан матуррак, конечно. Татарстанда иң текә җырчы. Элвин Грей синнән текәрәк бит. Элвин Грей минем белән чагыштырганда. Юк. Братан! Братан, братан! Братан! Есть что, братан, братан! Есть что? Рәхмәт. Эретеп язмышыңны бәйлә, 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 бәйлә. Сәмсез, минем чәчемне әзрәк кенә кыскартып җибәрә алмассыз микән? Исәнмесез! Минем башымны кисеп ата алмассыз микән? Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Матурым, беләсеңме нәрсә? Мин сине шундый яратам. Беләсең килсә, мин приорларда утырып йөрмим гомумән, без Саба кызларына Мерседес кына кирәк. Нифига себе! Синең чё, девяткаң бар, что ли? Ой, мажор, мажор! Нәрсә? Яратам дисеңме? Ой, дурак! Син үзеңнең кайда эләккәнеңне әле дә аңламыйсың, что ли? Мин дә сине яратам. Но син мине бесишь! Бесишь, дидем! Мин барысына да риза, но, пожалуйста, чәчәкле чокырдан чәй эчертмә һәм интим не предлагать, яме, пожалуйста. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем. Башка лайфхак. Әгәр дә сез пешерсәгез, егетегезнең кофтасын тартып алыгыз. Булат, пешердеңме? Юк. Мин дә шулай дип уйлыйм. О, Булат, машина алдыңмы? Мин бу машинаны үзем тырышып эшләп алдым. Сиңа бит аны әти белән әниең алдылар. Үзем алдым. Яме. Короче, хәзер имә рәхәтләнеп гуляйтәбез менә. Теге күрше авылга барабыз, теге авыл клубына барабыз точно. Әйдә дискотекага барабыз. Ну, пока бензин юк әле. Ну вот салсаң, имә точно барабыз. башта Феррари алмакчы идем. Просто Лада Феррари юк икән. Короче, бу хәзер минем личный машина. Моңа хәзер миңа әти дә, әни дә сүз әйтә алмый. Нигә әти? Йо-йо-йо, бөтен нәрсә тәртип әти, тәртип, тәртип, тәртип. Все, ха, машина бар. Любой кызга киләм дә аны трам-парарам пух-пух итәм. Син нинди кыз карасың соң? Карый вообще тияме? Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үз итте. Ни өчен диеп сорама, яратам, бетте китте. Эй, карале, ула. Яни? Чё, девушку нашел, что ли, себе? Ну, нашел. Нашел? Чё, откуда нашел? Нурлаттан. Нурлаттан? Ну, е. А что Нурлаттан жаһаннәм тишегендә нашел? Вон Балтасях какая Софья. Ничего не они. Софья вон Балтасях какая красивая. С утра встает 3 раза корову доит, и у нее руки какие золотые растут. А ты тут такой жаһаннәм тишегендә эзләп йөрисең инде. Не, а ничего, что, да, папа, вот с Башкирии нормально, да? А ты вообще в наши отношения не лезь, салага. У тебя еще молоком не губах не отсохло. Ну, понял? ну, они инде. Еще не они. Сәлам, ә синең исемең ничек? Суфия. О, сәлам, ә синең исемең ничек? София. Она сумасшедшая, но она моя, танцует до утра, моя шалала-лала. Сумасшедшая, но она моя. Ты моего брата обидел. Брат за брата, такое за основу взято. Спасибо матери с отцом за то, что я родился пацаном. Живи так, чтобы дома гордились, девушки любили, а пацаны ценили. Нужны администраторы в паблик. Ой, это не то. Легко обмануть глаза, но трудно обмануть сердце пацана. Запомни, никогда не прощай врага. Он как был врагом, так им и останется. Брат, брат за брата, за основу взято. Ниһаять, яз җитте, дуслар. Менә инде апрель уртасы булуга да карамастан, хәзер җылы, кояшлы һәм бар җирдә диярлек кар җебеп бетте. Дуслар, менә шушы матур көнне мин үземнең яраткан, йөргән кызымның әти-әнисе белән танышырга булдым әле. Тик менә, дуслар, бер әйбер өчен генә күңел борчый. Хатын белсә, баш бетә түгел. Дуслар, мин сезгә хәзер күрсәтәм, ни өчен авылда гламурный кеше булып булмый. Менә карагыз әле. Менә. Ну никак, да, вот никак. Просто. Дорогая, знаешь, что я подарю тебе на 8 марта? Что подаришь, дорогой? Я не буду тебя бить. Спасибо, дорогой. Может, все-таки на день рождения оставишь? Не-не-не, ты заслужила. Спасибо. О, сәлам! О! Камил, ты такой дурачок. Сюда иди, сука! Ух ты, у тебя новая куртка? Нет, просто я стираю тебе память. Ух ты, у тебя новая куртка. Белла, беги! Нет, я тебя не брошу! Белла, беги! Я тебя не брошу! Белла, Белла, беги! Белла, беги! Я тебя не брошу! Белла, беги! Белла! Кадерле кызлар, әгәр дә инде сез күп иттереп ашасагыз, менә мондый буласыз. Әстәгъфирулла. Әти мин хә, Ләйсән белән кинога гына барып кайтам. Менә улым, синең бит бүген бер аягың өзелде. Теге утын ярганда ялгыш мин дружба белән кистем. Соң минем бит әле тагын бер аягым бар, әти. Минем температурам 37 дә бер. Нәрсә бу? Нинди яктылык бу? В этой деревне иногда видят незнакомца. Он выходит из моря зимой. Когда люди голодают, приносит рыбу. Он приходит с королевским приливом, как прошлой ночью. Говори. Враг приближается. Он идет издалека. Мне нужны воины. Этот парень и такие, как он. Я создаю лигу, чтобы защищаться. Мне очень нужен этот человек.